Табадан төшкән яңалыкны җиткерергә ашыгабыз. Тәгәрмәч эксперимент рәвешендә бер әйбер эшләп карарга булды. Автомобиль өчен менә шундый татарча ябыштыргычлар. Барлыгы 12. Халык авыз иҗаты да, прикол итеп эшләнгәне дә бар. Әйтик, Әлдермешкә кайтам әле, Галигә барам әле. Аеруча кунакчыл җанлы машина йөртүчеләр өчен чәй эчәбезме дигәнне дә чыгардык. Текә егетләр белән тәти кызлар да юлларда артыр дип ышанасы килә. Машинада бала бар, шаулама, бала йоклый дигән традицион формадагылары да бар. Чып-чын татарча эшләнгән наклейкалар моңарчы юк иде, шуңа күрә зурдан кубып, Наклейка на авто впервые на татарском языке дип тәкъдим итәргә булдык. Наклейка сату да бар инде, Озонда аны Стикер на машину, Наклейки на автомобиль на татарском языке дип табарга мөмкин. Тәнкыйтьне дә, мактау сүзләрен дә кабул итәргә әзербез. Инстаграмда ябыштыргычларның үз аккаунты бар. Төп активлык шунда булыр. Фикерләрегезне, теләк-тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз.